Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Күп балалы гаиләләрне үзгәрешләр көтә. Таныклык алуның яңа шартлары. У нас бесплатные кружки, бесплатное питание. Будут помогать и дальше нам. Укучылар үз идарәсен ничек үсә? Төбәгебездә алдынгылар хәрәкәте активистлары эш планын билгеләделәр. Бүгенге күрешүдән дә балалар бик күп мәгълүмат алдылар. Аларга менә шушы киләчәктә үзләренең мөмкинлекләрен арттыруга бик зур ярдәм булачак менә бүгенге күрешү. Спорт акробатикасы буенча республика ярышлары. Россия спортчылары иң яхшысы исеме өчен көрәште. Лицей залында югары киеренкелек хөкем сүрә. Биредә тәҗрибәле остазларның шәкертләре еллар буена өйрәнгән элементларны күрсәтә. Аларның бурычы дөрес техниканы һәм яхшы координацияны күрсәтү. Соңгы елларда бала табучыларга дәүләттән күп кенә ярдәм күрсәтелә. Бигрәк күп балалы гаиләләр өчен өстенлекле программалар, ташламалы льготалар каралган. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин указына нигезләнеп, күп балалы гаиләләргә таныклык тапшыру шартларына да үзгәреш кертелде. Мондый таныклыкны алу өчен нинди шартлар үтәлергә тиеш? Җавабын Эльмира Шәрифуллина белә. Ташламалы статус алу өчен гаиләдә кимендә 3 бала булырга тиеш, һәм аларның барысы да яшәү урыны буенча теркәлергә тиеш. Әгәр 18 яше тулганнан соң бала махсус урта яисә югары уку йортында белем алса, күп балалы гаилә таныклыгын алу өчен баланың көндезге бүлектә укуы хакындагы белешмәсен күрсәтергә кирәк. Азнакай шәһәренең социаль яклау бүлегенә күп балалы Марат һәм Алсу Шәйхетдиновлар СМС чакыру буенча килгәннәр. Раньше был старого образца, сейчас нового образца. Для дальнейшего получения... Элек таныклык иске үрнәктә иде, хәзер яңаша. Алга таба яңа кагыйдәләр буенча өстенлекләр алу өчен. Без күп балалы гаилә. Без тормыш иптәше белән 5 бала тәрбиялибез. Аллага шөкер. Икесе мәктәптә, калганнары безнең белән килде. Вот в школе с оставшимися детьми вот сюда пришли. Динар һәм Зилә Кадыровларның 3нче сабыйлары әле июль ахырында гына туган. Безнең 3нче балабыз туды. Без хәзер күп балалы гаилә. Таныклык алу өчен социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать иттек. Таныклык алу өчен бөтен гаилә белән бергә килдек. Рөстәм белән Алина Хәсәновлар гаиләсендә 6 бала тәрбияләнә. Улы кызлары Ралинага 12, иң кечкенә уллары Исламга бары 2 яшь. У нас бесплатные кружки, бесплатное питание. Безнең барлык түгәрәкләр бушка, туклану да бушлай, автобуслар да түләүсез. Рәхмәт бик зур. Алга таба да безгә мондый ярдәм булыр дип өметләнәбез. Будут помогать и дальше нам. Азнакай районы буенча барлыгы 992 күп балалы гаилә яңа үрнәктәге таныклыктан файдалана алачак. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайның тау яшьләр үзәгендә бөтен Россия проекты кысаларында шәп очрашу узды. Анда Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе алдынгылар хәрәкәтенең Татарстан бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов, район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, мәктәп укучылары, укытучылар катнаштылар. Алдынгылар хәрәкәтенең максаты яшьләрне мөмкинлекләрен һәм сәләтләрен исәпкә алып тормышка әзерләү. Чарада шәһәрнең барлык мәктәпләреннән иң-иңнәр һәм аларның остазлары катнашты. Я в движении первых состою с прошлого года. Мне это очень нравится, это увлечение. Мин алдынгылар хәрәкәтенә узган ел кердем. Миңа бик ошый, миңа балалар арасында булу, шулай ук төрле чараларда чыгыш ясау, алдынгылар хакында сөйләү бик ошый. Алдынгылар хәрәкәте ул үзең турында сөйләү, үз талантыңны башкаларга да күрсәтү. Движение первых — это ты где-то раскрываешься, рассказываешь о себе и покажешь свои навыки, которые никто еще не видел. Бу хәрәкәт балаларга киләчәктә үстерүгә бик зур, бик мөһим хәрәкәт. Чөнки төрле чаралар үткәрелә, төрле менә шушындый бик кирәкле күрешүләр үткәрәләр. Менә бүгенге күрешүдән дә балалар бик күп мәгълүмат алдылар. Аларга менә шушы киләчәктә
үзләренең мөмкинлекләрен арттыруга бик зур ярдәм булачак менә бүгенге күрешү. Очрашу барышында яшьләр үзләре өчен кызыклы тәҗрибә алдылар. Әлеге минутларда яшьләр үзәгендә очрашуның иң кызыклы минутлары бара. Район мәктәпләрендә укучы яшь лидерлар җитәкчеләргә үзләрен кызыксындырган сорауларны бирәләр. Сораулар да бик үзенчәлекле. Җитәкчеләр һәммәсенә җавап тотып үз киңәшләрен бирделәр. Верьте в свой талант, каждый верьте. И пробуйте себя в разном. И потихоньку вы начнете себя раскрывать. Районда җитәкчелек тарафыннан хәрәкәтнең үсешенә теләктәшлек белдерелә. Узган ел грант конкурсы да үткәрелгән. В том году я участвовал в гранте главы, выиграл. Узган ел мин мәктәп дулкыны проекты белән глава грантында җиңү яуладым. Радионы без күптән оештырган идек. Грант нигезендә без аны тагын да җәелдереп җибәрдек. Сыйфатын яхшырттык. Безнең мәктәп радиосы һәр тәнәфестә эшли. Радио, наше школьное радио работает на каждой перемене. Тимур Сөләйманов Азнакайда яшьләрнең актив булуларын ассызыклап, алдынгыларга алда яңа җиңүләр теләде. Күп сораулар бүген булды, яшьләр кызыксына, яшьләр Азнакайны үстерергә тели, үзләренең киләчәген дә Азнакайда күрә дип ышанабыз. Ә безнең хәрәкәтебезнең эше шул. Әлбәттә, аларга мөмкинлек булдыру, үз үзләрен мәктәп кысаларында, район кысаларында күрсәтеп, безнең республикабызны алга таба алып барырга. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә беренчеләр хәрәкәтенең җирле бүлекчәсе конференциясе булып узды. Анда укучылар үз идарәсе органын җирле совет рәисен сайлап алдылар. Аның кем булуын безнең төшерү төркеме белә. Бөгелмәдән Ойгөл Шәрәфиева язмасы. Россия белән булу, кеше булу, бергә булу, хәрәкәттә булу. Бу беренчеләр хәрәкәтенең девизы. Хәрәкәттә катнашучылар тормыш һәм абруй, патриотлык, иглек һәм гаделлек, иҗади хезмәт, ныклы гаилә, үзара ярдәмләшү һәм үзара хөрмәт, Россия халыкларының бердәмлеге, ватанга хезмәт итүне төп кыйммәтләр дип атый. Беренчеләр хәрәкәтендә шәхси сыйфатларны гына түгел, иҗтимагый эшчәнлекне дә үстерергә мөмкинлек бар. Монда син теләгән бөтен нәрсә белән шөгыльләнә аласың. Бернинди чикләүләр юк. Җирле бүлекчә җитәкчесе Илһам Сәгыйтов сүзләренә караганда, хәзерге вакытта беренчеләр хәрәкәтендә 4000-нән артык катнашучы бар. Аларның 288-е хәрәкәт проектларында даими рәвештә активлар. Нәкъ 1 ел элек Бөгелмә районында укучылар үз идарәсе органы беренчеләрнең җирле советы оештырылган. Шушы вакыт эчендә хәрәкәтнең барлык 13 юнәлеше буенча 80-ннән артык чара булып узган. Bir yıl içinde бик күп чаралар үткәрдек. Балалар үз проектларын тормышка ашырды. Лагерьны гына алыйк. Анда алар хәтта директор булып та карады. Ниндидер нәтиҗәләр ясарга әле иртәрәктер. Моның өчен кимендә 5 ел узарга тиеш. Җитәкчеләрнең докладларыннан соң беренчеләрдән булып хәрәкәт әгъзалары җирле совет рәисен сайлауда катнашты. Барысы 4 кандидат һәм барысы да кызлар. 5нче мәктәп укучысы Анастасия Краснова шуларның берсе. Ул медиа юнәлеш белән шөгыльләнә, видеороликлар төшерә, социаль шелтәрләр өчен фотолар ясый. Мин сайлауларда катнашырга карар кабул иттем. Бу икенче тапкыр. Былтырда баллотироваться иткән идем инде. Күпләр өчен остаз буласым килә. Тәҗрибәм белән дә бүлешәчәкмен. Онлайн тавыш бирүдә Анастасия җиңде. Конференция ахырында тантаналы чарада хәрәкәт әгъзаларына без Россия гражданнары бөтен Россия проекты кысаларында паспорт битлекләре һәм значоклар тапшырылды. Ойгөл Шәрәфиева, Ян Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Гаилә елы кысаларында Әлмәттә гаиләләр өчен ял көннәре оештырылды. Әти-әниләр, әби-бабайлар һәм төрле яшьтәге балалар катнашуына исәпләнгән мәдәни масса күләм, күңел ачу һәм танып белү активлыкларын исемлеге шактый озын. Араларында сәламәтлек формуласы форумы да бар. Ул Нур психологик ярдәм үзәгендә узды. Но на самом деле никакой магии нет, это сила нашего мозга. Что мы делаем в нейрографике? Мы активизируем кору нашего головного мозга. Сәламәтлек формуласы форума физик, эмоциональ сәламәтлек һәм иминлек мәсьәләләренә багышланган. Шәһәр халкы һәм кунакларының белгечләрдән бушлай белем алу, тәҗрибә уртаклашу һәм үз-үзләрен һәм сәламәтлекләрен кайгырту өлкәсендә үз офыкларын киңәйтү мөмкинлеге булды. Цель осветить
Әлеге чараның максаты кешеләргә сәламәтлекнең беренче урында булырга тиешлеген күрсәтү. Безнең ыгы-зыгылы дөньяда кешеләр сәламәтлекнең беренче урында булырга тиешлеген оныталар. Без бу чараны кешеләр сәламәтлекнең бик мөһим булуын һәм аның турында кайгыртырга кирәклеген искә алсыннар өчен оештырдык. Об этом вспомнили, о том, что здоровье все-таки очень важно и за ним нужно смотреть. Нутрициологтан сәламәтлек тәлинкәсе, цигун, акыллы фитнес, тән терапиясе һәм башка бик күп нәрсәләр. Оештыручылар остаханәләрне сайлаганда сәламәтлеккә йогынты ясый торган барлык мөһим темаларны кулачларга тели. И женщины совершают огромнейшую ошибку, когда при борьбе с лишним весом они начинают убирать все жирные продукты. У нас есть вопросы питания. Туклану, хәрәкәт, сәламәт йокы һәм организмда психоэмоциональ яктан тәэмин итү мәсьәләләре булар барысы да сәламәтлек формуласын тәшкил итә. Әлеге комплекслы эштән формуладан чыгып без бирегә якын дусларыбызны чакырдык. Безнең шәһәр белгечләренә түгел, республика белгечләрендә. Бүген Бөгелмәдән, Казаннан, Лениногорск һәм башка шәһәрләрдән белгечләр килде. Биредә арт-терапия һәм нейрографика остаханәләре бара. Соңгысында килгән катнашучылар үзләренең конкрет проблемаларын сойлап, нейрографика техникасында аны шишу өстендә эшлиләр. Галина Сахабиева мондый форумда беренче тапкыр катнаша. Дөресен әйткәндә, бер урында шул кадәр күп кызыклы һәм файдалы остаханәләр күрүне көтмәгән идем ди ул. Приятно булды. Бу мероприятиялар безнең шәһәрдә үткәрә торган мероприятиялар. Беренче тапкыр мин бу мероприятияларда и менә фитнеста булдым. Ярмаркалар үткәрәләр икән, бик кызык, бик интересный. Монда килеп карарга, балалар белән килергә дә можно монда шундый творчество, кеше үзләренең творчестволарын күрсәтә. Лилия Әхмәдиева форумга ике кызы белән килә. Аның өчен балаларга кичкенәдән үк сәламәтлегеңне кайгыртып яшәргә кирәклеген аңлату мөһим. Әхмәдиевлар инде берничә лекциядә яңа белемнәр алырга өлгергән. Бик файдалы, бик мөһим шундый җирләргә йөрергә, булырга, сәламәтлек турында уйларга, балаларны өйрәтергә сәламәтлеккә. Мәйтәм, шуңа бик рәхмәтле андый мәгълүматлар, андый чаралар үткәргән өчен бик зур рәхмәт аларга. Көн азагында катнашучылар өчен экстатик дэнс оештыру планлаштырылган. Бу бию хәрәкәт терапиясе практикаларының берсе. Ул юкка иң азакта сайланмаган. Тиз арада ресурс халәтенә керергә мөмкинлек бирә ди оештыручылар. Бу очрашу без бию практика белән бетерәбез. Чөнки кешеләр биеп итәргә сәламәтлек белән тулыналар. Алсын Нуриева, Рамил Беззатдинов, яңалыклар вакыты, Лучелмә телекомпаниясе. Яктылык, матурлык һәм көч. Шушы сүзләр төгәл спорт акробатикасы буенча республика ярышларына туры килә. Тахиров исемендәге беренче лицей базасында барлыгы 286 катнашучы иң яхшысы исеме өчен көрәшергә җыелды. Ярышларга Татарстанның гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә күп санлы катнашучылар җыелды. Алар арасында Казан, Яшеллы, Әлмәт, Лениногорск, Азнакай, Уфа, Октябрьск, Стәрлетамак һәм Оренбург вәкилләре. Мы хотим популяризировать вообще спортивные виды спорта. Без спорт төрләрен популярлаштырырга телибез. Бу балаларга тәртиплерәк һәм җыелганрак булырга ярдәм итә. Һәм әлбәттә мондый ярышлар балалар өчен бер бирләшмә булырга, шулай ук әтиеннәр һәм балалар арасында өстәмә аралашу булдырырга мөмкинлек бирә. Для детей. Общение между родителями и детьми и родителями. Спорт акробатикасы күз явын алырлык чыгышлары белән генә түгел, спортчыларның эффектлы тышкы кыяфәте белән дә җәлеп итә. Костюм, прическа, макияж булар барысы да чыгышлар өчен тудырылган махсус образлар. Турнирда катнашучылар кызлар, егетләр һәм катнаш парлы дисциплинада һәм төркем составларында чыгыш ясадылар. Лицей залында югары киеренкелек хөкем сөрә. Биредә тәҗрибәле остазларның шәкертләре еллар буена өйрәнгән элементларны күрсәтә. Аларның бурычы дөрес техниканы һәм яхшы координацияны күрсәтү. Разряды пока у нас
Яшүсмерләр разрядларында бездә әлегә артистлык сәләтен бәяләү юк. Ягъни балалар әлегә сәхнәдә үзләрен күрсәтергә өйрәнә генә. Әлбәттә, тезләр һәм аяк очлары тартылган булырга тиеш. Шулай ук хәрәкәтнең матурлыгы да мөһим. Һәр элементны 3 секунд тотып торырга кирәк. Безнең судьялар буларның барысын да күзәтә. За это тоже следят судьи у нас. Сабира Җиһаншина Казаннан килгән. Яхшы чыгыш ясау сере даими тренировкалар ди ул. Без атнада 6 көн көчләнәбез. Беренче, икенче урыннар алабыз. Сәхнәдә бик матур күренсә дә, бу бик авыр спорт. Герман Балавановны спорт акробатикасына, әтиен исә ел ярым элек алып килгән. Башта авыр булса да, бүген элементларны катнаш барлы дисциплинада күпкә яхшырак итеп башкара. Үз чыгышыннан канәгать калган. Не всегда Бу күнегүләр һәр вакытта да яхшы һәм менә шулай җиңел бирелми. Әмма һәр вакытта да диярлек минем барысы да килеп чыга. Тренерлар безгә әйбәт аңлаталар. Кайчак хәтта сүгәләр дә. Тик без моның безгә файдага булуын аңлыйбыз. Иногда даже ругаются, но это нам же на пользу. Ярышлар икенче көнне дә дәвам итте. Нәтиҗәле чыгышлардан соң җиңүчеләр һәм призерлар үзләренең лаеклы бүләкләрен алды. Алсун Риева, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сүзнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.